bu yarış менә Илшат кардәшебезнең хөрмәтенә багышланды. Һәм әлбәттә монда килгән күпләр аны белмидер, сез читтән килгәнсез. Һәм инде шушы ярышка килдегез, катнашасыз, шушы изгешкә үзегезнең өлешегезне кертәсез. Bu turni инде традицион рәвешкә кереп бара. Алла без әңгәбез моны традицион рәвештә күрергә дип ышанып калабыз. Яшьләрнең спортка тартылуы өлкәннәр өчен дә, сезнең үзегез өчен дә ул бик күңелле күренеш. Минем улымны шундый хөрмәт итеп, шундый футбол ярышлары оештырган өчен, бәнисенем сиңа адаллык, саулык, эшендә зур уңышлар телим.